Яңа елга санаулы көннәр генә калып бара. Россия президенты Владимир Владимирович Путин киләсе елны гаилә елы дип игълан иткән иде. Бәхетле гаилә серләре белән уртаклашырга студиябызга кунакка Галиәскәр Камал театрында хезмәт итүче яшь, матур парларның берсе Гүзәл Гөлвердиева һәм Илдар Харисовны чакырдык. Хәерле көн, исәнмесез, Гүзәл, Илдар? Исәнмесез, Эльза апа. Хәерле көннәр. Ханым. Ничек тә ярый безгә? Ничек тә ярый? Өйрәткәннәр инде. Хөрмәт итеп. Һич югында барыбер дә һәр сүзегездә хөрмәт кенә ишетәсен шул гына. Узып баручы сезонда Камал театрында иң гөрләп барган спектакльләрнең берсе Ситсы туй булды бугай. Менә мин кызыксынып кирип караган идем. Март аена кадәр билетлар алып бетерелгән икән. Менә бу туй белән булган инде, күңелле спектакль булган инде, сер нәрсәдәдер. Сез икегез дә менә бу спектакльдә катнашасыз. Шулай менә билетларны берничә айдан алып бетерәләр. Миңа хәтта нидә Инстаграмда язалар, каян алырга була, ничек алыйк, өлгермибез билетны алырга дип әйтәм, алданрак алып куегыз, әйтәм, билетлар калмый, өстәмә спектакль куйсалар гына, әйтәм, ансын инде хәбәр итәрмен дип үзем язып куям Инстаграмга. Үзебезнең әле теге туганнарга да алып җитеш булмый ул спектакль. Алдан ук теге әйтәбез, 1-3 айдан була инде дип теге туганнарга. Җыенып торыгыз, 1-3 айдан соң килә аласыз дип. Гүзәл сәхнәдә инде актриса ролендә, ә сез инде мин тавыш режиссер булып анда эшлим. Без бергә менә шулай актерлар белән чыгардык ул спектакльне. Айдар Забаров режиссер. Бик күңелле бергә эшләү менә шул спектакльне бергә йөреп чыктык Айдар белән. Тавыш буенча да. Ә сез менә баштан ничек таныштыгыз, менә ничек кавыштыгыз? Иҗат сезне кавыштырдымы? Яисә инде баштан кавышып, аннары иҗат итә башладыгызмы? Сорауым ни өчен? Чөнки сез җырларда иҗат итәсез, бергә башкарасыз. Шулай. Гүзәл белән без театрда таныштык. Мин аны беренче күрдә үк аңа гашыйк булдым. Ул вакытта әле Галия Бану спектакле бара иде театрда. Мәйтәм, менә нинди шибәр кыз бу. Сразу минем үземнең хатыным итеп күрдем мин. Менә Гүзәлгә мен шуңа карап мәйтәм. Бу кыз точно минеке була дип. Ничә ел була, нинди туй була? Менә без Ситсы туй турында сүз алып бардык бит инде. Ә сезнең? Безнең 2 ел инде өйләнешкәнгә, киләсе елга 3 ел булгач, мин аның Тире туй була. Кожаный дип әйтәбез инде. Бер-беребезгә менә шу тиридән эшләнгән ниндидер әйберләр бүләк итәргә кирәк ул көнне. Исегездә тотыгыз, әйе. Һәм инде сезнең мәхәббәт җимешегездә бүгенге көндә иҗатка искиткеч тартыла икән бит. Аның менә бу сезнең язмаларын күреп шаккатабыз. Айхан, малайыбыз Айхан, аңа 2 яшьтә 3 ай. Ул инде менә без спектакльләрдә Илдар белән икәү бергә катнашкач, Айханны, менә авыррак спектакльләр булса, без Айханны инде я әнине Казанга чакырып алабыз, я Айханны үзен Сабага әниләр янына алып кайтып куябыз. Хәзер дә менә Айхан Сабада. Сәлам әйтик Сабага. Айхан, сәлам. Әйе. Һәм бит әле шунысы да кызыклы. Инде балагыз сәхнәгә дә беренче адымнарын ясаган дип әйтсәк була, шулай бит. Шулай, әйе. Зәңгәршәлгә менә анда Сабантуй сәхнәсендә күргәнегез бардыр инде, бер көтү балалар җитәкләшеп чыгалар, шунда менә Айханны да алып чыгырга булдык. Тавышланмый, бик тәртипле генә, карый бөтен әйберне, анда реквизитлар, сабынлар, өләшәләр, конфетлар, бөтенесен алып әйтеп, дип исни сабыннарны. Шунда театр исеп кичкенәдән үк иснәп үсә шулай бит. Киләчәгенә аның менә ничектер сәхнә белән, театр белән бәйләсен дигән теләктә бармы? Үзегез ничек уйлыйсыз? Үзе менә ничек тели инде, ансын нинди юлга үзе баса, ансын үзе карыячак. Ләкин менә ул бит инде иҗат барбер, кул эше белән шөгыльләнәме ул, биюме, җырмы, ул барбер синең ниндидер талантың, һөнәрең булып торачак. Без каршы килмәшәк. Теге не обязательно профессия буларак сайларга, үзеңнең күңел өчен, хобби кебегрәк. Нәрсә белән тели, күңеле нәрсәгә тартыла, шуның белән шөгыльләнсен дип.
Шул Теләктә теләктә калабыз, Әйе. Һәм инде менә уртак иҗатыгызга килгәндә гүзәл шигырьләр иҗат итә. Сез музыкага саласызмы? Музыка, аранжировкалар ясыйм, студияда шул әйберләрне эшлибез, җырлар. Аранжировкалар яздыра, бөтен шул студия эшләре белән ул шигырьләнә. Менә бүген шундый бүләкләр көне дип әйттегеме тапшыруыбыз башында. Тамашачыларга да берәр матур бүләк ясап, берәр җыр яңгыратып китсәгез, матур булыр иде миңа калса. Менә гүзәл язган сүзләргә йөрәк җылысы дип аталган Исеме дә бик матур икән. шундый җыр, көе минеке. Йөрәгемә якыная барган сихерле елмаюын саташтыра мине. Әйтерсеңлә үсеп чыга иңнәремдә канатларым мине. Йөрәгемә җылы биргән сүзләреңне зинһар онытма. Йөрәгемә уша ягып тагын бер кат сөям дип кабатла. Йөрәгемә җылы биргән сүзләреңне зинһар онытма. Йөрәгемә уша ягып тагын бер кат сөям дип кабатла. Сөям дип кабатла. Шундый матур булды. Сөю мөхәббәт, юлдаш булсын. Гаиләгез белән шундый гел бер-берегезгә елмаеп караган насыйп булсын үзегезгә. Тормышыгыз тигез булсын, юлыгыз бара торган сикәлтәсез булсын. Инде кыенлыклар килеп чыкканда, аларны инде җиңел генә узып китергә насыйп булсын үзегезгә. Әле театр бер-ике сүз белән әйтеп китик, яшь тамашачыларга да бүләкләр әзерләгән. Шулай шул менә Шәрик клубында хәзер 7 январьга хәтле балалар өчен театральләштергән квест бара. Төрле мастер-класслар, уеннар, менә безгә Кыш бабай карта калдыра. Шул карта буенча төрле бүлмәләргә кереп, уеннар үтеп, мастер-класслар эшләп, ахырда инде Кыш бабай белән очрашу, шундый күңелле яңа ел маҗарасы. Яшь тамашачыларны да көтеп калабыз. Балалар өчен 7 январьга хәтле бара инде. Аннан соң безнең менә яңа елдан соң 4-сеннән башлап 8 январьга хәтле Кыштүк дигән театраль мастер-класслар үтәчәк. Анда шулай ук мастер-класслар, актерлык, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте дәресләре булачак, төрле кызыклы лекциялар. Килегез, тамашачыларны көтеп калабыз. Язылыгыз, Һәм инде әлбәттә билетлар алып өлгергәннәрне чакырабыз, шулай ук спектакльләргә килми калмасыннар. Әйткәнемчә, тормышыгыз матур түгәрәк булсын. Алдагы көннәрдә дә сезне көтеп калабыз. Шундый матур пар булып калыгыз. Балагызның бәхетләрен күргә язсын. Матур Тормышлар үзегезгә. Инде театрга нәрсә телибез? Тугры тамашачы, яңа матур премьералар белән шатландырырга яздырсын. Сезгә дә бик зур рәхмәт.